Миңа да җибәрсәләр, аннан соң бер фото ярым, мин сезгә әйтермен, телефон номерын. Сәлам. Все. ТНВлар да безнең. Хәерле көннәр. Без э, Корбан фест бәйрәменә багышланган матбугат конференциясенә җыелдык һәм мин кунакларыбызны тәкъдим итәм. Җиһаншин э, Ирек хәзрәт Хамис улы, 30 Имәни исемендәге Алтаң мәчете имам хатибы э, һәм Усманов Нияз Фәнис улы, Ният фонды башкарма директоры. Ирек хәзрәт, менә башта сөйләп китсәгез инде безнең Корбан бәйрәме хакында. Һәм менә шушы бәйрәмнән соң сез анда катнашучыларның барысын да чакырасыз шушы Корбан фест бәйрәменә, шул Корбан. Ауз билляһи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Мөхтәрәм кардәшләрем, ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Хәерле, бәрәкәтле көннәр телим. Дөрестән дә, инде бу атнада 16 июньдә Алла бирса, без шундый зур мөселманнарның ике, ике бәйрәмнең булган Корбан гаетенең бәйрәмен үткәрәчәкбез, Алла бирса. Һәм шул гает ул инде безнең исламның менә бик мөһим ролен уйный. Монда без иртә иртәнге вакытта бөтен ирләр мәчетләребездә җыелышабыз, намазлар укыйбыз. Аннан соң инде намаз укыганнан соң менә өйләребезгә кайтып, безнең әниләребез, хатыннарыбыз, балаларыбыз белән бергә инде бәйрәмне уздырабыз гаиләбез эчендә һәм инде менә корбаннар чалып, шулай итеп ул көнне уздырабыз. Һәм безнең, әйтик, бу елында э, җәмгыятькә файдасы булсын дип, бөтен безнең кунакларыбызга файдасы булсын дип, э, Идел буе һәм Вахитов районы мөхтәсибәте һәм э, Ният фонды белән бергә без яңа да инде бәйрәм уздырырга булдык. Курбан фест дигән бәйрәмне. Ул инде безнең менә татар милли, әйтик, җәмгыятебезгә дә, кунакларыбызга да файдалы булыр дип без шулай уйлыйбыз һәм менә шундый ният белән бергә Ният фонды белән бу изге бәйрәмне уздырырга ниятләнәбез. Былтыргы бәйрәм хакында да сөйләп китсәгез иде, менә күпме кеше җыелган иде монда, кемнәр килде? Ассаламу алейкум, хәерле көн. Ату кыскача безнең бу фестивальнең тарихын сөйләп китим. Рамазан фест һәм Корбан фест бәйрәмнәре безнең 2018 елдан бирле Казанның Идел буе һәм Вахитов районнары мөхтәсибәте оештырылып килә. Башта беренче елны ул Калейдоскоп паркында гына үткән иде. Анда бер меңләп, мең ярым кеше булды беренче елны. Кунаклар саны елдан-ел арта баргач, без Татарстан Республикасының Диния нәзарәте белән берлектә инде зурлап Горький паркына чыктык. Горький паркында да халык саны елдан-ел арта барды. 5000 булды, 6000 булды. 7000гә җиткәч, былтыр 2023 елны бу безнең ислам ислам диненең иң зур бәйрәмнәрен Иске Татар бистәсендә, Кабан күле буенда, яр буенда үткәрдек. Былтыр 10 меңнән артык кеше килде. Анда да безгә тыгым булгач инде, быел безгә шәһәр, Казан шәһәре мэриясе Кремль буе яр буенда, Кремлевская набережная дип атала, шунда площадка бирде, зур площадка. Узган Ураза гаетендәге Рамазан фест бәйрәмендә безнең 10 меңнән артык кеше булды, 15 мең кеше булды. Быелгы менә 16 июньдәге Корбан фестка да без шул чама 15 мең кеше көтеп калабыз. Бәйрәмнең быелгы бер үзенчәлеге бар. Шуны әйтеп китәргә кирәк. Хәзер июньдә безнең белеп торасыз, Казанда зур халыкара чара үткәрелә. БРИКС илләренең спортивный уеннары бара бит. Башлана менә иртәгә ала бирсә. Корбан бәйрәме безнең шушы чара вакытына туры килә. Шуңа күрә без килгән кунаклар хөрмәтенә аларга дәгъват фикер белән инде безнең бәйрәмдә сәлам сүзләре, котлау сүзләре рәсми БРИКС илләре телләрендә һәм башка берничә телдә яңгыраячак. Гомумән, программа безнең 10 телдә алып барачак. Шул исәптән бу рәсми БРИКС илләре телләре инглиз теле, кытай теле, португаль теле, фарси тел, урыс тел һәм гарәп теле һәм башка телләрдә алып барылачак. Так, бәйрәмдә безнең Казан шәһәрендә яшәгән, чит илдән килеп Казан шәһәрендә яшәгән безнең казандашлар сәхнәгә чыгып, алар Үзләренең монда үзләренең милләттәшләренә чит телләрдә, инглиз телендә, кытай телендә үзләренең Казанда ничек яшәгәннәре турында, Казанда без ничек шулай бергә тату итеп бәйрәмнәр үткәрү турында сөйләячәк. Алар шул чираттан Габдулла Тукайның һәм Пушкинның шигырьләрен дә сөйләячәкләр. Ә без үз чиратыбызда безнең Татарстан Республикасында, күп милләтле республикабызда без татарлар, урыслар һәм бер башка милләтләр бергәләшеп шулай тату итеп яшәвебезне бөтен дөньяга күрсәтәсебез килә. Быел бит безнең Россиядә гаилә елы да бит игълан ителгән. Без үзебезне бу бәйрәмнең төп темасы бар халыклар без бөтен илләр бер гаилә, бөтен халыклар без кардәшләр дип шундый кардәшлек гаилә форматында үткәрәбез бу бәйрәмебезне. Алла бирсә. Программасы хакында да әйтеп китәгез инде, менә нинди уеннар ничек башлана, бәлки кемнәрдер чакырулыдыр, кунаклар ниндидер. Программ безнең бәйрәм 16 июньне сәгать кичке 5-тә башланып китә. 5-тән сәгать 4, 4 сәгать була, 5-тән 9-га хәтле була. Шуны әйтеп китәргә кирәк, безнең Рамазан бәйрәмендә 10 апрель, анда бик салкын булгач, безнең бәйрәмнең ярты өлеше милли китапханәдә үтте. Бу юлы милли китапханәдә кермибез, чөнки урамда да бик күңелле, саф һава. Безнең гадәттәгечә программа ике өлешкә бүленә. Анда зурлар өчен зурлар сәхнәсе бар һәм балалар өчен балалар сәхнәсе. Ике зур сәхнә була. Ни өчен аерабыз? Чөнки балаларның конкурслары, аларның уеннары теге шоулы-шоулы була. Алар теге зурлары комачауламасын дип, аларга аерым бер сәхнә куела безнең һәрвакытта. Аннан инде халык яратып алган безнең ярминкә була. Ярминкәдә 100дән артык катнашучы була. Зурлар өчен һәм балалар өчен 60тан артык мастер-класс, конкурслар, ярышлар була. Һәм гаилә ялы булгач инде безнең мастер-класслар, конкурсларны без бүлдек теге гаилә формасында. Әти ул дип атала, отец и сын русча әйткәндә, һәм мама дочь, хатын-кызлар өчен мама дочь була, ир-атлар өчен отец и сын. Конкурсларда әзрәк шулай бүленгән була. Бу безнең теге әти белән малайны, хатын, әни белән кызны теге берләштерү форматында дип инде шундый шундый конкурслар үткәрәчәк. Аннан соң гомумән гаилә конкурслары да үтәчәк. Гаилә конкурсларына катнашканнарга безнең анда сертификатлар, кыйбатлы бүләкләр каралган, 30 меңлек, 20 меңлек сертификатлар тапшырылачак җиңүчеләргә. Аннан аниматорлар булачак бик күп. Шәһәрнең хәләл ресторан кафеларыннан килеп безгә теге кухня, кухня ашау оештырылган була. Бу итле рестораны, Кыстыбый кафесы, Азу кафесы һәм башка кафелар. Һәм тагын шуны әйтергә кирәк, быел бик кызу ни чарада безнең аерым теге төрле-төрле лимонадлар сата торган ниләр, точкалар булачак һәм төрле-төрле туңдырмалар, шул исәптән кыздырылган туңдырма да сатачаклар. Тагын да кызыграк булсын. Әйе. Гаилә, гаилә фесты да булачак һәм инде менә безнең инде Нияз кардәшебез әйтте. Һәм теге фотозоналар булачак. Анда, мәсәлән, без менә хәзер хаҗ турында әйтәбез. Инде хаҗ динебезнең бишенче терәге, гомердә бер мәртәбә дә булса һәр мөселман өстендә булган фарз булган бер гамәл. Һәм инде шул фотозона кебек бер зоналар булачак. Анда инде менә хаҗ белән бәйле теге сцена булачак һәм теге поездка в хаҗ, хаҗга бару дигән мәгънәне аңлата. Һәм шунда инде балалар, әти-әниләре шул хаҗ ничек уза, аның йолалары ничек була дип, шуларны да таныштырып китерәчәк. Әлбәттә, менә Нияз кардәшебез әйткәнчә, ризыклар хәләл булачак. Әлбәттә, чөнки ул хәләл, ул бар тик мөселманнарга түгел, бу җир шарында яшәүче бөтен кешеләргә файда китерүче хәерле ризыклар. Шуңа күрә менә шуларны да искә тотарга кирәк. Һәм инде мең мең чәкчәк, менә без бит инде күчтәнәчсез йөрмибез, инде татарлар да ул бит безнең шундый йолабыз, бер кунаклар килгәндә без бит аларга инде күчтәнәч итеп чәкчәк тәкъдим итәбез. Менә монда аерым итеп 1000 чәкчәк таратылачак бушлай, ул инде безнең кунакларыбызга. Бу иң беренче килгән 1000 кешегә. Әйе. Шуңа безнең бәйрәмгә алдан ук килергә ашыгыгыз. Әйе. Кичке сәгать биштә башлана, 16 июньдә 4 сәгать тирәсендә дәвам итәчәк. Һәм инде без менә бу уңайдан безнең республика башлыгына, шәһәр мэриясенә, инде мэрыбызга рәхмәт әйтәсебез килә. Менә мондый мөмкинчелекне менә тудырган өчен. Дөрестән дә ул инде елдан ел күбәя бара, арта бара һәм форматы да күбәя. Шуңа күрә инде Аллаһ Тәгалә һәр барчаларына да разый булсын. Менә шулай итеп, тату итеп, дустанә, милләтләр арасы, әйтик, диннәр арасы диалогны көчәйтеп, шулай яшәргә насыйп итсен безгә барыбызга. Сорауларыгыз бармы? Әйе, кем? Хәерле көн, Камилә Билалова, Татар-информ. Менә быел Ураза бәйрәме узган Иске Татар бистәсендә. Анда килгән иде артистлар Миңгул Галиев, Дилә Нигъмәтуллина һәм башка төркемнәр бар иде. Берәр нинди зур артистлар көтеләме, буламы чыгыш аларның? Сорау өчен рәхмәт. Ә сез безнең Рамазан фест бәйрәмендә булмадыгызмы? Шул ук көнне безнең 4 сәгатьлек, 15 меңлек Рамазан фест бәйрәме булды Кремль яр буенда. Сез анда килмәгәнегезме? Юк, ансында юк. Менә сезне чакырабыз иртәгә Корбан бәйрәменә. Соравыгызны аңладым. Безнең бит бу дини бәйрәм, әй бит. Ислам динендә, безнең татар милләтендә дә, гореф-гадәтләребездә дә теге синтезаторлар, ниләр, андый эстрада ул каралмаган. Безнең мөнәҗәтләр анда була, җырлар була, ләкин алар инде теге үз музыкасыз безнең гореф-гадәтләребезне карап шул тарафны үткәрәчәкбез. Тагын бер сорау иде. Мәсәлән, былтыр Иске Татар бистәсендә узган Корбан фестта анда фурт фотозона, фудкортлар һәм башка төрле уеннар бар иде һәм мин игътибар иттем, анда оештыручылар аларда катнашу өчен махсус талоннар алырга кирәк иде, аларны сатып алу кирәк иде. Гомумән, күбесендә катнашу өчен талон сатып алу һәм шуның белән генә катнашып була иде. Ул менә быел да шундый форматта буламы? Аны сатып алырга кирәк булачакмы? Ул бик кызыклы формат бит, ләкин былтыр ул 10 мең халык кеше булганда, ул без форматны саклый алмадык. Быел да кеше күп булгач, ул мәшәкатьле була, ул оештыручыларга да авыр була һәм катнашкан кешеләргә дә теге кем беренче җитеште, шул гына итә, уңайсыз була. Безнең бу конкурсларда бар кеше катнаша алачак. Ә фотозоналар дигәндә, менә Ирек хәзрәт әйтеп китте, анда безнең фотозона булачак. Хаҗга багышланган, бу Корбан бәйрәме ул хаҗ көне, хаҗның соңгы гыйбадәте була инде. Теге гаилә, хаҗга барган гаилә формасында шундый кызыклы фотозона булачак. Анда ихрамнан әти кеше, малай да ихрамнан киемнән була һәм теге кыз белән әнисе алар теге яулыктан каплаулы шулай матур итеп басып торган булалар. Һәр кеше катнаша алачак шул. Әйе. Рәхмәт. Ирек хәзрәткә Корбан бәйрәм уңаеннан да сораулар бирә аласыз. Сорауларыгыз бармы? Әйе. Тагын бер сорау бар иде. Шул ук гает намазы башлангач, нинди транспорт чараларында барырга була һәм ничәдә эшли башлаячак транспортлар? Гает намазы булачак бөтен мәчетләрдә, Казан мәчетләрендә иртәнге 3 сәгать 30 минутта. Шуңа күрә аны инде әмма ләкин мәчетләргә иртәрәк киленсә, әгәр дә, чөнки бик инде һәр елны күрәбез, һәр елны кеше күбәя. Менә Казанда 80-нән артык мәчет бар. Һәрбер мәчет тулы бара. Шуңа күрә Иртәрәк әгәр дә килсәләр кешеләр, үзләренең машиналары була, ул бит инде ял көне була. Шуңа күрә парковка якларыннан да бер нидер э, ни булмастыр дип уйлыйм. Э, машина белән килсәләр, э, инде иртәрәк сәгать берләрдә, икеләрдә мәчеткә булсалар, чөнки анда башта Коръән укылачак, аннан соң вәгазь сөйләнәчәк. Менә шул сәгать икедә, иртәнге икедә ул Коръән уку белән башлана, сәгать өчтә шулай вәгазь, сәгать 3 3 сәгать 30 минутта Корбан гаете намазы һәм аннан соң инде хөтбә вә сәгать 4-ләрдә тәмамланачак шундый процедура. Сорау башкачарак иде. Җәмәгать транспортлары кайсыларында барып була? Анысын мин әйтә алмыйм. Безнең Аллаһ шөкер, Казанда хәзер ничә? 80 ничә мәчет? 80-дән артык мәчет. 80-нән артык мәчет бар. Һәр микрорайонда диярлек мәчет бар инде. Һәр кеше үз мәхәлләсенә килә, җәяү килә. Ул алай саваплырак та булачак, җәяү баргач үз якын мәхәлләңә. Әйе. Рәхмәт. Һәм менә бу БРИКС Буенча сезгә сорау бар иде. Сез ниндидер кайбер спортчыларны дип әйтим, килгән кунакларны махсус чакырачаксызмы аларны? Әллә инде теге кемнәр уеннардан әле уеннары юк, үзләре теләпме, ничектер алар арасында реклама алып барачаксызмы дип әйтүем менә бу мәгълүматны җиткерү өчен, алар белсеннәр өчен. Анда бит менә ислам илләре дә бар, Ираннар, әйтик. Безнең спортчылар чакырылган, ләкин аларның һәрберсенең үзенең программасы бар. Инде ул теге ярышлар актив рәвештә барачак. Алар безгә катнашыр өчен түгел, ә ял итер өчен генә киләчәкләр. Без берничә спортсмен белән дә сөйләшү бара. Әгәр дә алар теге вакытлары уңайлы булса, алар безгә безгә катнашып котлаячаклар да безнең сәхнәдән безне тәбрик итәчәкләр. Спорт дигәннән без теге спорттан аерылмыйбыз. Безнең Рубин командасы да катнашачак актив рәвештә бу бәйрәмдә. Алар мастер-класслар үткәрәчәк. Анда бер футболист белән безнең әйтеп тормыйбыз пока фамилиясен автограф сессия булачак. Шуңа күрә барлык спорт сөючеләрне көтеп калабыз бәйрәмдә. Хедлайнерларны атый алмыйсызмы алайса, кемнәр булачак спортчылар? Моны сер сер итеп әйтеп калдырабыз инде, әй, бу нинең Рубинның футболчысын. Хедлайнер безнең була тамашачылар, менә чит илдән Казанда килеп яшәүче тамашачы яшәүчеләр үзләре менә хедлайнер була. Безнең бу бәйрәм кешеләрдән кеше өчен ясалган бәйрәм, иммерсив рәвештә үтәчәк. Без һәр кеше үзен хедлайнер дип санасын дип санаса дөрес булыр дип уйлыйм. Сораулар бармы? Ирек хәзрәт, менә шушындыйрак бәйрәм Россиянең кайсы төбәкләрендә уза? Мондый бәйрәмнәр бармы? Әйтик, бәлки Чечняда бардыр. Кавказ республикаларында кайда бар менә моңа охшаш бәйрәм? Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Инде мондый төр бәйрәмнәр, әлбәттә, ислам компоненты булган республикаларда ул була, әмма ләкин мондый масштабта бәлкем бу беренче мәртәбә ул узадыр, чөнки ул теге ислам мохите булачак бит, аның асыл булган ние темасы исламга багышланган. Шуңа күрә инде ул безнең, мәсәлән, Сабантуйлар тирәсендә Сабантуйлар кебек нигә карасак чараларга, ул инде анда да мөнаҗәтләр ниләр укыла, анда да теге көрәшләр ниләр була, әмма ләкин ул башка формат, ну, бу формат бары тик бездә генә дип уйлыйм. Дәвам итәм. Чынлап кына әйткәндә, безгә алдагы бер бәйрәмне үткәргәндә, үткәрер алдыннан безгә Дагестаннан кардәшләребез килгән, алар ишеткәннәр, шулай безнең Казанда берничә мең элек зур бәйрәмнәр үткәрәләр икән дип. Аларда мондый зур бәйрәмнәр үткәрелми. Дагестан теге 90 процентлы мөселман регионы булса да, шулай зур форматта үткәрелми. Ирек хәзрәт әйтмешли, безнең инде бәлки халкыбыз теге ел саен зур сабантуй үткәреп өйрәнгән инде шундый теге масштаблы зур бәйрәмнәргә. Аларда бәйрәмнәр бу Корбан бәйрәмнәре теге концерт залларында гына шулай теге камерный обстановкада дип әйтик, шулай кечкенә рәвештә генә үтә икән. Ләкин урамга чыгып, алар шундый масштаб, мондый масштаб юк анда. Алар безнең белән безнең сценарийны карап, безнең бәйрәмне карарга менә килеп киттеләр. Һәм шуны әйтергә кирәк, безнең менә күп вакытта сорау бирәләр, нишләп сез фест дип исем куштыгыз дип, әй бит. Безнең Корбан фесты, Рамазан фесты ул теге гыйбадәт кыла торган бәйрәм түгел монда. Менә хәзрәт әйтеп китте, иртән гаилә ир-атлар мәчеткә гаит намазын укыйлар да, аннан соң гаиләләр белән безнең бәйрәмгә киләләр. Безнең бу бәйрәмнәр ислам традицияләре белән эшләнгән. Ләкин ул һәр бөтен милләтләр өчен, бөтен диннәр өчен. Монда барлык кеше дә килеп бездә бәйрәм итә ала, кунак була ала. Без бар кешене көтеп калабыз. Һәм исеме дә шуңа фестиваль дини гыйбадәт бәйрәме түгел бу, ә гаилә бәйрәме. Шуңа күрә безнең бу бәйрәмгә өстәп әйтәсе идем, башка безнең күрше төбәкләрдән, Ульян өлкәсеннән бик күп кеше, бик күп кеше килә, Удмуртия республикасыннан, Чувашстаннан, Йошкар-Оладан. Алардан мөселманнар бик күп, ләкин болай итеп җыелып, шундый аларның бәлки теге шәһәрләре дә ярдәм итмидер, безнең шәһәр дә безгә һәрвакыт ярдәм итә. Шушы көннәргә безнең Корбан бәйрәмендә дә башка күрше төбәкләрдән без кунакларыбызны күп итеп көтеп алабыз. Алар инде Корбан фест дигәч беләләр, кая килергә икән, безне социаль челтәрләрдән табалар, ТНВдан карап, белеп, килеп, безне көтеп алалар, киләләр безгә. Бу бәйрәмне менә барыбер бөтен кеше килеп карый алмый бит, ничектер онлайн сез трансляция булачакмы? Ул планлаштырылмыймы? Юк. Онлайн булгач ул бик күңелле булмыйдыр инде. Сез безгә килеп, безнең белән бергә булсагыз, Бөтен кеше күңеллерәк бит булачак. барыбер килә алмый. А? Бөтен кеше барыбер килә алмый бит. Бүтән төбәкләрдә яшәүче кешеләр бар. 15 Безнең анда, чынлап әйткәндә, сәхнәдә әбиләр, апалар өчен дә программа каралган. Апанай мәчетендә безнең мөнәҗәт группасы бар, Апанай абыстайлары дигән. Алар анда безнең катнаша, бик матур номерлар әзерләнгән. Әбиләрне дә, апаларны да, бабайларны да көтеп калабыз. Онлайн юк инде. Аннан онлайн өчен инде без сезне, хөрмәтле журналистлар, көтеп калабыз. Камераларыгызны күтәреп килегез, онлайн күрсәтегез. Әйе, бик күңелле булыр. Әйе. Бездән чәкчәк, сездән онлайн тамаша. Әйе. Рәхмәт, менә яңа идея булды. Рәхмәт. Сораулар бармы? Бармы? Ирек хәзрәт, менә шушындый теге күп кешеләрнең җыелып уздырылуы хәерлерәкме бәйрәм? Ә менә кайвакытлар шулай социаль челтәрләрдә укырга туры килә. Ул кеше үзе генә бәйрәм итсен, тыйнак уздырырга кирәк, алай теге шаулап йөрмәскә кирәк дип, хәзер мода китте дип тә гаепләүчеләр бар. Менә сез дини яктан җавап бирсәгез иде шушыңа. Бисмилла, бисмиллахир-рахманир. Без бит әйтәбез, җәмгыятьне берләштерергә кирәк. Кеше бер үзе генә телефонда утырып, социаль челтәрләрдә ул бернинди аның ние булмый, аның бернинди ләззәте булмый. Монда бу бәйрәмгә килеп, ул бәлкем үзенең танышларын күрә ала, бәлкем күптән күрешмәгән туганнарын күрә ала, фикердәшләрен күрә ала. Менә шуңа күрә аны җәмәгатькә таныттырып, аны популярлаштырырга, теге популяр рәвешкә китерү менә безнең өстебездә булган бурыч. Хәтта безнең Казан имамлары группабыз бар социаль челтәрләрдә. Без инде шулай итеп мәчетләребездә дә менә бу бәйрәм турында имамлар да, аларга да сорыйбыз, алар да әйтсеннәр, алар да танытсыннар дип. Һәм шуның белән бергә безнең менә бу бәйрәмгә инде фестка, Корбан фестка төрле милләтләр, төрле дин вәкилләренең килүен дә без менә шулай көтәбез. Ягъни бу бер берләштерүче бәйрәм булып тора инде. Әйе. Рәхмәт итегез. Дилбәр. Корбан гаете көне булгачтан, корбан дигәч ничек тә күз алдына килә бит инде корбан ите, плов мәсәлән, шундый сый нигъмәтләр булачакмы? Әйтегез. Ну, безнең, әйтик, ул көнне кайбер мәчетләрдә пловлар пешереләчәк, әйе, иртә белән. Чөнки ул бит иртәнге сәгать 4-тә намаз тәмамланачак, Казан, әгәр дә Казан дип әйтсәк. Шуңа күрә әле аны корбан чалып, аны теге, әйтик, аның итен эшкәртеп фәлән теге пловларны әзерләү кайбер мәчетләр генә булачак. Әле аның кайсыларын да әйтә алмыйм, әмма ләкин ул пловлар, әйтик, ашатулар булачак, әйе. Аны инде безнең Диния нәзарәтенең социаль челтәрләрендә карап була, танып була, иншалла. Бармы сорау? Ир хәзер менә тагын бер әйбер сорыйм инде шулай, аеруча менә җырчылар, популяр кешеләр үзләренең теге корбан чалулары хакында шундый дингә кагылышлы постлар урнаштырса, кешеләр теге аларны шулай ук гаепли башлый. Менә сез кич чыгып җырлыйсыз, ә көндез менә шулай эшлисез дип. Менә сез ничек карыйсыз бу әйбергә? Моны теге аларның шушылай күрсәтүләре, популяр кешеләрнең, блогерларның күрсәтүләре, менә ул ничек бәялисез менә бу Рамис дин ягыннан әфәнде, караганда? Ул бит корбан чалу, ул бит гыйбадәт. Корбан ул якынаю, Аллаһ Тәгаләгә якынаю дигән сүз. Бу дөньяда яшәүче бөтен кешеләр нишләргә тиеш? Менә ике әйберен аңларга тиешләр. Мин бу дөньяга ни өчен җибәрелдем? Һәм бу дөньядан соң мин чыкканда кая барам? Менә ул кешеләр, алар да бит Аллаһ Тәгаләнең бәндәләре. Алар ул, әйтик, изге бәйрәмне үзләренең теге чараларында куллансалар, мәсәлән, мин корбан чалам, ул үзе популяр җырчы яисә музыкант, әмма ләкин ул корбан чала. Ул аның белән нәрсәне күрсәтә? Мин дә мусульман, мин дә менә бер Аллаһ Тәгаләнең бәндәсе, мин дә бу изге йоланы, гыйбадәтемне мин үтим дип, ул, алар да менә шулай интәрә. Аның бернинди ни юк, кимчелеге ни юк. Танытыру ул бәлкем аның Аллаһ Тәгаләнең ризалыгына ирешүче бер бәлкем сәбәпче булыр, иншалла, дип шулай дип уйлыйбыз. Дәгъват дип тә әйтеп Да, бер дәгъват, әйе, бер дәгъват рәвеше. Бармы сорауларыгыз? Бик зур рәхмәт. Сорауларыгыз булмаса, Мәчетләребезгә килегез, менә мәчетләребездә дә ул, әйтик, бик матур итеп узачак. Казанның инде төрле-төрле мәчетләребездә, төрле районнарда, республикабызда ул инде гөрләп узачак. Менә шулай итеп барыгызны да көтеп калабыз мәчетләребездә. Үзегез белән, гаилә гаиләләрегез белән килегез. Шулай итеп бергәләшеп бәйрәм итик. Һәм Корбан фестивален иншалла. Йомгаклап әйтим инде, халык саны әйтеп киттем, бик күп була, 15 меңнән артык кеше. Ул көнне ял көне парковкалар бушлай була, ләкин бөтен кешегә дә парковка урыны җитми. Узган Рамазан бәйрәмендә безнең күп кунакларыбыз машиналарын килеп, еракта калдырып, адашып йөрделәр. Шуңа бәйрәмгә иртәрәк килегез. Әгәр дә автобус белән килсәгез, бәлки уңайлырак та булырдыр, такси белән килсәгез. Теге әйтә маршрутларыгызны алданрак чамалап килсәләр, кунаклар үзләренә соңыннан уңайлырак булыр иде дип әйтәм. Җәмәгать транспортында җайлырак булыр. Рәхмәт. Барыгызны да көтеп калабыз бәйрәмдә безнең.